MTV. Selam dostlar, yalqınlı qaynar selamlar жіберебіз жырлау тапшыруынан. Сағынғансызdır, күткенсіздір, бәлки күтмегенсіздір, күтмәсәгіз дә килдім әлі мен. Күтмәгәндә еретірген тәші кебек. Әйінде достlar, бізде яңа сезон, һәр якшәмбе көнне сезнең белән мен жырлау тапшыруында Рифат Зариф булачакмын. Сез бары тик безне жырлау көненә карап, рәхәтләнеп, ләззәтләнеп утырырга тиешле тамашачылар. Ул менә сез һәм без. Һәм шулай итеп, яңа сезоныбызның, яңа уеннарыбызның кагыйдәләрендә аңлатып китер алдыннан кунаклар белән дә таныштырып узыйк әле. Безнең беренче кунакларыбыз Синира Ризат Рамазановлар. Исән саууна килеп җиттегезме? Аллаһка шөкер. Хәлләр? Әйбәт. Алай булгач, сезне күргәч минекедә күңелләр күтәрелеп китте. Әйбәт булырдыр дип ышанып торабыз, тамашачылар да бездә. Сез дә бездә аңлавыбыз буенча инде монда ярыш булачак. Рамазановлар команда белән Командаға исем керек, сіздің команданың исемі ничек булачак? Ұзақ ойладық Рифат, ләкин тез айтабыз, екі исемні бірге қошабыз. Мен Ризат ол Синира, біздің команданың исемі Резина. Мына бит достар, нинди матур пар, нинди матур гаилә һәм аларның командаларының исемнәре дә үзләренә таш туры килеп тора торган исем билгеләгәннәр. Резина командасы. Ризат һәм Синира Рамазановлар. Исем фамилиялары үзе бер тиз әйткәч, җырчылар мәдәният һәм сәнгать институтында таныша. Бер пәп итеп үпкәннән дип җырлый Айзилә исемле кызларын тәрбиялиләр. Резина командасы резина җитештерми, ләкин бик матур җырлый. Һәм безнең аларның көндәшләре, безнең шулай ук иҗатташ дусларыбыз, икенче як минем сул ягымда була. Салават һәм Гүзәлем. Бергәләшеп, хәлләр дуслар. Әлхәмдүлиллә дибез. Менә бит, бик әйбәт, бик Аллага шөкер, Салават һәр вакытта үз репертуарында үзенең матур сүзләре белән исәнләшеп җибәрде, отлап җибәрде. Сезгә дә командага исем кирәк бит. Субханалла командасы була. Безнең команданың исеме Ай-яй-яй. О, ай-яй-яй, менә бит. Ай-яй-яй командасы. Салават Миниханов һәм Гүзәлем ай-яй-яй дия 5нче ел ир белән хатын буларак тормыш итәләр. Салават тормыш чәчәгенә Гүзәлем дип дәшсә, Гүзәлем аңа хуҗам ди икән. Аларга карап ай-яй-яй бигрәк килешкән пар дип кенә әйтәсе кала. Дуслар, шуны гына аңлатып үтәсе килә. Уен башланганчы әйтеп узам. Уенда монда урыннан кычкыру юк. Тұрып басып, сикіріп, бирге ярый, жырларға ярый. Әмма да ләкин менә мен әйттем дип талаш булмасын өчен, һәрбер команданың үзенең сигналы булырга тиеш. Сезнең команда ай-яй-яй командасы резиналар командасына кычкыру тавыш уйлап табарга тиеш, резиналар командасы ай-яй-яй командасына тавыш уйлап табарга тиеш. Менә сезнең команда резиналар командасы. Алар ничек кычкырырга тиеш була? Кышкырыгамы? Кычкырырга. Булайган тавыш биргә яраймы? Юк инде, мин алай ничек әйтим. Салаватлар нишәргә тиеш соң инде. Син әйтеп карамыйсыңмы? Хәзер генә башлаймый. Дисеннәр алар. Бүре кебек улар. Бүре кебек улар. Бүре кебек уларга тиеш була. Салават улап карыйбыз. Аңлашылды, жайлы. Менә хәзер Салаватка Гүзәлемгә карагач, алар нишләп безгә шулай авыр әйбер бирделәр икән дип уйлап утыралардыр. Хәзер сезнең шанс. Ничек кычкыртабыз? Әйдәгез, біз Ризат белән Синирәгә дә уйлап табыйк. Беләсезме? Юк, безнеке булса, аларныкы булсын. Дуслар, мин үземнең ничектер бер зоопаркта кебек хис итә башладым. Әйдәгез, аңлашылды, уенны башлыйбыз. Бездә беренче тур. Беренче тур дуслар, башланган эш биткән эш ди, шуңа күрә матур иттереп тиз генә башлыйк, тиз генә тәмамларбыз да, тиз генә кайтып бәрәңгеләрне дә алырбыз. Әйме, бәрәңгеләр утырттыгызмы? Чәчтегезме бәрәңгеләр? Тыртык, алдык инде Аллага шөкер. Әйбәт чыгамы? О, вообще эре. Сезнеке. Безнең бәрәңге аларга пока площадка юк. Пока арбуз үстерәсез. Әйе, арбуз үстерәбез. Яхшы, алары да кирәк, барысы да кирәк, тәм-томлар булу әйбәт. Дуслар, экранда хәзер 3 сурәт барлыкка киләчәк. Сезгә шушы 3 сурәткә карап, артистлар, җырчылар, нинди җыр икәнен, җырчының исемен әйтергә кирәк була. Бу татарча җырлай. Татарча җыр, әлбәттә. Бу татар каналы, бу Тат Мустафа каналында без җырлау китап шунда Салават. Барыбыз. Киттек.
Salkın şey 30. Mine cevapını aytır aldından baştan. Mine. Salavat Fatkatinov'un ey şu. Şimdi salkın şey bulamı? Yokluktan bunda biterli turda. Bilmeyeyim. Aha miau. Aha. Salavat Fatkatinov'un tak, salkın şey mi? Menirinin 30 yaş, salkın şey hem başkırtlar. Anlaşıldı. Salkın. Dürüst cevap yok mu ekanin? Endi birinchi bo'lib eng birinchilardan salovat sizning komanda qishqirdi. Bu bizde. Dürüst bulduk. Dürüst Ama cevap 30 sıfır Nerseni sınırsa anlata bu? 30. sezon. 30 sezon salovat abining bu yil yubileyli sezon. Tegisiz salovat. Busi salqin shay. Demak 10 ball sizga degan so'z salovat. Bunda quvonirroq kerak, shoqlanirroq kerak. Deb qishqirsangiz yaraydi. Ko'chamiz Shirat tag'isina. Esta. Nindijdir. Mındığa Aa, başlamayın. yok. Eldesinde miyini? Ay yok. Ay jırı tugul musun bu? Bilmeyim bet salovat, bilmeyim. Benim de o'z repertuarimdan jırlaysa kelamajdirdim. Ne Ana oldu? tige tozargan güzel. Aha, tazargan güzel. Kim jırlay? Mınsız stroynisi bu benim ebiyindi, ebiyeyi. Aha. Hem tokta. Buna toktasın. Bilmeyeyim, oşamağım. Güzel bir zaman. Rezina komandası. Rezina komandası nindi jırlay? Kreştik biz. Aşadık salat, soğuştuk tugul. Aye, aşadı. Kim jırlay? Kim jırlay? İlse Bedrettinova. Dürüst İlse Bedrettinova. Nindi jır? Taza hatın, şap hatın. Malades! Taza hatın, şap hatın, İlse Bedrettinova. Ko'chamiz Shirat tog'isini. Miyav deb qishqirdi. Hayır. Çaba. Birinchi o dedilar. Salom. Güzelim. Miyav miyav miyav. Maşinamda atlar kebek, şiratta tırgan kebek. Maşina atılsa atta atlap, şiratta tıra kebek. Mana bet Rizat Ali jırlab qana yermey, ol avtor boshqaruvchi da bugungi kunda. O'zi jir yoza, o'zi so'zlar yoza, lekin durust tugul. Otlar şoba nesedir otlar bilen. Kim jirlay otlar shabadi. Nefkat miyav miyav. Nefkat ilmatulini uzaktırdı atım şapmadı. Durust, uzoqtirdi otim shapmadi. Rezina. Ko'chamiz Shirat tog'isina. Nişeke nişek, biz yine biz. Spakasiz. Miyav miyav miyav. Sen bit mine kış kış yem dedin. To'xta, güzelim birinchi. Ulamadı bey. Miyav demek. O bit miyav dedi. Güzel, hayda sendan birinchi. Ay, bu Nindi jir? kış ye, hani Farkining tugulmi? Tugilmi, naверное, может быть degan so'zlar yo'q, konkret javob. Shu, hani Farki kış ye. Aferin Dürüst. Hani farqi qishqishiya. Miyav. Tavuşanma tavuşanma. Birshilasizmi? Bana oturana. Siz birshilasizmi? Min gül vırşılmayım, min gül vırşılmayım. Yok da. Min gül vırşılmayım. Vırşılmayım. Birshilmasangiz do'stlar, birinchi tur shuning bilan tamom. Sizga rahmat. Ko'chamiz ikkinchi turga. Do'stlar, endi olg'a boramiz, otlab boramiz, ikkinchi turga kirib boramiz. Ikkinchi turga kirar oldidan birinchi turda olgan ballaringizni aytib o'zim, sizga da tomoshachilarga da 20 ball sizda salovat. 20 ball. Ya sizda 20 ball. Mana bu. Shunday aytib do'stlar, ikkinchi turni birgalashib o'ynarmiz, birgalashib yirib chiqarmiz. Hozir endi ekranda turli so'zlar chiqashaq, so'z tizmalar deb aytdik. Shiratlab, shu so'zlarni ko'ru bilan siz nindi shir ham kim boshqarganini aytirga tegish bo'lasiz. O'rindan nishi qishqirga bilamiz. Miyav. Anlaşıldı. İktibor ekranga. Ellaga nindi shir? Miyav miyav. Elle mina rahat disin misin? Demeyim rahat demeyim. Alla sinde meni o'ynab yurdik. Miyav miyav. Elleni uylanma. Atlarga qarama. Mehabet yok disin Rifat'ım. Rahat, lekin sizni tinglab turib shunday ko'ngilli dirishlar durust tugul. Lekin. Lakin. Nesidir Yok buni da bu söz yurindi. bu elde lekin şundan söz oradan var. Söz ortadan söz barashaq salovat bunda biratan shunday ne? Mana sima degan so'z chiqdi. Mana jirning so'zinde shunday so'zlar bor. Lekin sima kim jirli? Endi jirda bu. Kim boshqara? Buni til ishida yurindi. Shu Elesine bir kup, elesine bir kup. Elesine bir kup.
Әллә сиңа бик күп кирәк, миңа кирәк түгелме? Шәкүр, Шәкүр. Дөрес, Шәкүр! Шәкүр түгел бит. Давай, бик күп. Шираттагысына Әллә, карабыз. ләкин сиңа бик күп. Бик күп, бик әс, бик күп. Минем, сиңа, ләкин бик күп. Нинди җырсың бу? Әллә миңа тире. Нинди иштәлекле сүзсең Хатыным, Минем хатыным. минем хатыным, сиңа бик күп. Минем законный хатыным. Тормышымда күрдем бик күп кызлар. Ләкин алар сиңа тик тормыйлар. Мяу. Минем закон. Мин законный хатыным Данил Сабиров. Молодец! Афарин, дөрес. Девиз. Данил Сабиров. Ләкин алар сиңа тик тормыйлар. Фәрештәме, әллә син шайтанмы? Минем законный хатыным. Молодцы, афарин. 10 балны сезгә биреп куябыз. Аллаға шөкер. Аллага шөкер, күчәбез шираттагысына. Яз. Яз җитә. Тәрәзәне ачтылар. Тап тәритә. Эре тамчылар. Андый җырда бар, әмма дә ләкин ул түгел. Яз килә дә китә, гомер шулай үтә. Ай! Уфтаныма. Матур җырлыйсыз, җырда матур. Шираттагы сүзне карыйк әле, яз гына түгел. Җиргә, Эй, Ходаем. Җиргә. җиргә, яз, җиргә килгән. Яз җиткәч, җыр нинди, кем башкарганы, Җиргә бас. нинди җыр булырга мөмкин? Бас. Бас кызым, син җиргә яз килмәсәң. Бу Илсия Бадретдинованың турып бас дигән җыр түгелме? Дөрес! Бар көчеңне җыеп турып бас. Бер торган егылмас. Алга атла, бер генә килми җиргә яз. Җиргә яз, бер генә килми җиргә яз. Яны наз дип җырлыйм бит. Менә бит. Шуны белмәдем. Бу юлы 10 бал сезнең командада кала. Әлхәмдүлилләх. Менә бит. Дәвам итәбез. Син. Син һәм мин. Син дигән җырлар күп Син минем җанымның яртысы. Бәлки дөрес җаваплар юк әле. Карыйк әле. Тыңлыйбыз, карыйбыз. Мине. Мине Син мине. ташлама. Әйе, бәлки Син мине шундый сагындың. син аның сагынганын каян беләсең. Көткән. Көткән. Син мине көткән. Бу җырда Мәхәббәтем. шундый сүзләр бар. Мәхәббәтем. Син минем көткән. Шул. Син мине көткән идең шул. Син минем көткән. Көткән. Башкаралар. Моны инде ялгышлар. күптәнге җырлар. Мяу. Хайретдинов. Хайдар абый Бигишев та җырлады. Салават абый да җырлады. Хәзер Филүс Кахиров башкара. Мяу. Син гомер агышларым. Юк инде. Сез Ялгышлар барды. тыңлагыз. Юк Әнвәр Нургалиевның Юк инде әйтеп торам. Хайдар Бигишев башкарды, Салават абый башкарды. Хәзер Филүс җырлый. Филүс Кахиров башкара. Нинди җыр? Сыңдыр шу, сыңдыр, ялгышлар шудыр. Мяу. Син әйтине белмәсәм. Афарин, дөрес. Сыңдыр шул, сыңдыр. Җырлыйбыз бергә. Ялгышлар шудыр. Сыңдыр шул сыңдыр. Әле безгә соң түгел, әле безгә иртә. Дәвам итәбез. Кайта. Кайта. Нинди җыр бар? Нинди җырда бар? Кайта. Кайта. Китә. Кемдер эштән кайта. Кайта. Та-та-ра-та-ра-та-ра-та. Юк инде. Кайта. Аллар. Салават, сине тыңлап кына торасы килә минем. Шираттагы сүзне карыйбыз. Фикерлибез, уйлыйбыз. Җырны кайта синең. Кайта Синең кайта. Кайта синең маршрутка юк. Очасыңмы? Бу Азат Фазлыевның һәм Алсу Фазлыевларның дуэты булырга тиеш. Тиешме? Точно. Дуэты точно. Исемен генә әйтә алмыйм. Менә. Шундый. Мяу. Ошам синең яныңа. Әйе, менә шу бугай инде. Юк шу. Юк. Сандугашым. Сандугашым. Кайса сине. Ничек, нинди җыр? Мяу. Сандугашым ошасыңмы киптәйеңдә
Güllerim Senin yanına barıp kayta her günlük gönüllerim. Yom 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 yom. Firdevs Timayev. Salavat gelişəsiz mi? Güzel. Tartı buyuna ürlerine mingende de Antasım yok ölgende de Gürlerine girgende de Ay malatçı. Hey! Sizde de bizde de tamaşaçılarda bir kaçanda anotası yok. Şuna göre indi. Hani işlepsiz Fazlıyev'nin jırların koymuyorsunuz bunda. Biz Bek Fazlıyevlarını tanlıyız. Şulay mı? Mine şulay deyip ekranga ayta alasız. No biz Ramazanovlarını da tınlıyız. Ovdalama. Mine onlar bir-birisini tınlayıp eken, yok mu ekeni salarının konsertlarında gelip güne göre alaşaksız indi. Dostlar kim nerse buluşa, kimge nerse jitmi, bizge ballar jitmi. Jiten mi jitmi mekanin biz oyun davrında indi biliriz. Dostlar biz 3-nji turunu başlap jiber alınan sizge kıskagına anlatıp ötesi kele. Ekranda hazır artistlar payda bulacak. Lakin ol artistlarni sizge tanığı ezgine ağırrak bulurga mümkün. Çünkü yanda iki artist birge koşulgan. Mine alar kim bile kimni koşkanların barı tek. Sizgine miyavlap, kışkırıp, indeşige deyiş bulacaksınız. Yarar. Yom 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 yom. Haydar Bey. Yom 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 yom. Mana koşsan da koşmasan da Artur Marat dueti. Dres Artur Marat dueti birge koşulgan. Hem 10 balını sizge alıp koyabız. Devam etemiz. Yom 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 yom. İlsiye Badrettinova hem İrken. Aferin, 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 aferin. Mine bir dürüst cevap, dürüst sözge 10 gına bal koyabız. Hem devam etemiz. Ey Yom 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 yom. Rafael Vatipov bilen Rinat Rahmatulli. Rafael. Rafael Latipov. Bu yılısı 10 balsız sizge. Dürüst Rinat Rahmatulli hem Rafael Latipov. Şirat tağısına köz salıp uzabız. Yom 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 Diana yom. Taşitdinova Bilen Dilya Hayrullina. Alsu Yok Abulhanova. Diya Hayrullina Diana Taşitdinova Dürüst Liliya Hayrullina hem Din Tajiddinova buldu. Salavat. Dürüst sizge, siz süz sizge tügül 10 bal sizge. Süz barabız kadar. Devam edemiz. Al Biri sizden Güzel tanıyalım. Uraz ve Handan çıkmacan. Koyan bildiniz. Dürüst. Güzel orası bakalım lan dışın macaları. Onlar ikisi de bir kişiler, ikisi de bir motor jırlı. Ay, salavat. salavat. Bu sen уже 100 bal işlep koydun özüne. Ey Молодец. Devam edemiz. Şirat tağısı. Yom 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 yom. Çiçeği Radik Rifat bit, Rifat'ın kuzları bit bunda. Kan Oyrat Safin'in Oyrat kostümü. Safin. Normanda Rifat Priyabla'da çünkü bütün evir kuzdan tıra. Karameyleri uzun. Oyrat'ın öyle mışsları da bulsa şunda. Yok Rifat'ın bismillah var iki bir tane ikisi de Men özüme qarab turam da men mi yo'q ekan deb ali yori siz tanidingiz. Rahmat bek zo'r sizga. Men buning uchun sizga ballarni bo'lib beraman. Beshar bal. Miyav! Do'stlar, bizda ko'ngilli, bizda raqat, har vaqtda bizning bilan bo'lasiz. Biz o'yinni davom etamiz. Jırlovga topshiriq girli, o'ynaymiz, jırlaymiz, beymiz. Ham 4-turga ko'chamiz. O'yin girli, o'yin davom etadi. 4-turda ozgina ixtiborliroq bo'lsak edi. Bu o'yinni men o'zimda yaratib o'ynayman, yaratib qarayman. Sizga da shuni taqdim etaman. Hozir ekranda video kliplar chiqacak. Ham ularga ish kuy qo'yilacak. Mana shu Salavat bilir indi klip tushirgan kishi Ay, belki Salavat bu turda siz jingib tashiqarsiz hali. Shunga ko'ra qaysi kuyga bu klip to'g'ri kelganin sizgagina aytirga kerak bo'ladi. Boshlaymiz. Mana shu shunday motor klip. Boshdan tovushsiz tinglaymiz. Andan fikrlar ketadi. Mana to'lashalar ayman. Oy oy oy. Bu nedir? Soğuş turunda 41-yıllar. Yok, en kızık etigi bitka soktu da tigi ikinci an başın kaşı. Bitke soqqach bosh o'rtaymi? Ne? Kinallab deyler bu mana. Mana bit bizninglar professional klip İyi, tushiruvchi bo'lganda, ekanligini rejissor Salavat bo'lganda biz ustozi bek. yigina deb aytirga tegishmiz endi. Mana hozir Jırlarını tanıyın. jiri bilan tinglaymiz. Bu apa 35 yaşlık şeşik karıga kesilgen un kolunda baldağı var kiyevde hem bu yana jırışı onun ismi Salavat
Bizim bir tek de Әлі бұл бір генә вариант болды, но Biz уже neyse biz sırası orundan kışkırıp aytırıya tiyişmeyiz. Yok, әлі- Tanıyımız da onları. әлі қышқырмайбыз. Міне, Сөйле. сізні тыңлап тұру үшін бирәхет. Әлі бірсін генә тыңладық, тағын икіні тыңлаймыз. Әйдәк Қарайбыз, сізге. шундан соң гына жауаплар айтабыз. Her vakit sen көңелімде yürekkayımның түрінде Шибар қызлар көз Міне, бұл атса клипқа да туры алар келді yok екен. мен адың яды шынки Білесің ме, тәуге көрдім сені Yüreğimde yalqını yandı әммә тек Шуны білем тек Уа сені көргәш кенә білдім Аңлашылдық, қарайбыз Шираттағысын. Міне, қайсы жырға бұл клип туры келе екен, қайсы түгел, қайсы дұрыс. Резиналар командасы мияу-мияу келіп отыралар енді көктеннен. Рифат. Әйе. Қайсы вариант дұрыс? Теге болған жырлардың iki клибінің бірсінің клибі бар. Аның уже екінші, үшіншісінің концертінің сөмкісі бар. Бұл бірінші жыр боларға дейіш, ләкин бұл жыршыны қызғаныш біз білмейбіз исімін. Ләкин бұл бірінші жырға тұры келедір деп ойлаймыз біздің резина командасы. Сіздің фикір аңлашылды, һәм сіздің ай-яй-яй командасы. Ай-яй-яй. Мен қарап шықтым да, бұлай енді бірсі де туры келмей бұл клипқа. Недер мың сұрақ жыр іштесі келе, ләкин соңғысы точно түгел, екіншісі бик келіші бітмей, не бойынша енді, смысл бойынша. Һәм бізде шу біріншіде... Біріншіге ұшаған, ләкин міне ikіншіні мен тыңладым. Мен обязательно интернеттен ол жырны табашақмын, һәм тыңлайшақмын. Ол мені ұшады. Но клипқа келгенде біздің де шундай фикір бірінші жыр болған мүмкін. Молодец, салават. Міне бірінші болыр ма, екінші ме, үшінші ме, бәлки бүтінәй дүртіншідір. Шоңа көре иқтибар экранға. Қайсыңыздікі дұрыс болды енді? Мен бірінші жырын ұқтымын. Екі команданың да жауаплары достар дұрыс екен аңлашылды. Һәм бұл ишрақта енді біз шул 10 балны бишар-бишар етіп бөліп береміз де тигізлік, дұрыслық жеңешек. Һәм көшеміз Шираттағы клипқа. Міне кімнің жырында шошынды видеолар бар екен, нинди жырда, нинди клипта, нинди жыр болырға мүмкін екенін біз енді қазір жырлар қойып та тыңлап қорарбыз. Aşık ile orta kızıl irin öpsem aşık ile orta kızın tırnak görsem aşık ile meni sayın şaltıratıp yüdetseler yuqar bilen aptıratıp Зөлфәт Зинуровның яңа клипі болды бұл сайма. Давам етеміз Шираттағысын. Түнде болып, яши минем халық Өткенлерні еске алмақ, тарихқа ел көптен елға Бізге бірге күйдік, тек кімгедір ярамаған Изгі иді жерлеріміз, тек бүгіннен Ол қарғалған, ярғаланған бәгір Шатна профи қырылықтан, тек ашы сүнмеген Хаман қаның тама едірақтан Сенің әлі бар қиблан, халқым ана еғалтма Бар ғалемні тітрендіріп, тарихыңна избатла Бәлки бұнысыдыр, бәлки үшіншісідір. Тыңлайбыз. Татар тілі, туған тілін сені Татар ерегі сенде дейбен Ұқы тұқай шиберлерін Қайсы елді ерсен Ediniz biz cevap verelim. Берегіз. Әйде кім толырақ жауап бере? Кім толырақ жауап бере? Бірінші ай-яй-яй командасын тыңлап ұзық әлі. Менә бу өченче җыр, җырда туган як турында җырлана. Һәм клипта да Казанны күрсәтәләр, ләкин бәлки ул үзе Казаннандыр һәм Казан турында җырлый. Һәм игътибар итсәгез, әле ул теге машинада барганда шундый теге рэперский күзлекләр әле аның әйбәт. Туган як булса да, но бары рэперский стильне ул анда керткән. Һәм инде машинасы да аның бик шундый модный, молодежный дибез инде. Шуңа күрә безгә калса бу өченче җыр. Туры келейме? Әйе. Әйбәт. Бездә мин җырчысында беләм, Ленур Ихсанов ялгышмасам, уже бу туган көнең белән брат дип, аның Шираттагы клибы. Шуңа күрә өченче җыр.
İki komanda da 3-nче variant saylады. Mana qayсы dürüst икән экраннар qayсы аркылы гына беләчәкбез. Мин татар дип әйтергә, син зинһар курыкма. Үз телеңнән оялып, син хурлыкка калма. Рухи әхлакый гайрәт татарның канында. Шулай итеп, дуслар, бу уенда да без балларны инде бүлеп бирергә тиешле булачакбыз. Ике команда дөрес җавап әйтте, дөрес таптыгыз. Афәрин, молодцы! Бишәр балл сезгә. Халават. Мияуласын, мияуласын. Мяу, мяу, мяу. Мияулыйбыз, улдыйбыз, җырлыйбыз, күңел ачып утырабыз, ял итәбез, дәвам итәбез. Ага. Потом кыз жылдымы да, точно. Ой, сені. Менә монда мияулау, улдау, Барысы да бар. әтәш булып кычкырулар бик урынлы бу клипта. Безнең стихи инде бу. Ауылша, ауыл егет. Хәзер инде без моны Әтәш, тау. җырга салып тыңлап карыйк әле бергәләп. Sağınan sine sigen yarın Düzerlik şaman nidir kalsın Yüreğim yana seni uylay Bari sen anlamıysın Yüreğim yana seni uylay Bari sen anlamıysın Монысы беренче вариант һәм икенче вариантка күз салабыз. Mini ele sine yaratırgağına Yerimin uylanıp Seni inde kilip Təşitkensin yıgırıp Yenip yaslanıp Aşıkma le, aşıkma Mürü biz mi bölük Üçüncü variant indi mikən. Kıyaştay gel telleş Gilsin o yaz gelgeç Yüreğim yastırgeç yaşarır Gelmesin gözlerde Yamansız günlerde Yüreğim sağışlı yaktırar Gelmesin gözlerde Yamansız günlerde Yüreğim sağışlı yaktırar Менә хәзер фикерләп алсак та була инде. Мяу, мяу, мяу. Яуласаң да юк, буласаң да юк. Бая беренче булып сез җавап биргән булсагыз, хәзер резиналар командасы. Рифат, Мен бірінші икенче җыр таныш. У җырга клип бар микән ул? Ләкин күңел ничектер өченче вариант түгел микән? Бу беренче апаны күргән юк. Бу беренче тапкыр күрәбез. Миңа ничектер икенче җырны ишеткән бар, ләкин аның клибын бар микәнен белмим. Ул апа җырламыйдыр. Наверное, өченче булсын әле. Синче булсын? 3ми, 2ми? А? Бер никак не может быть. Никак не может. Ну, мужик сказал, все. Ничәнче? 3 булсын. Өченче вариантта калабыз. Яхшы. Һәм сезнең фикер? Миңа Ай-яй-яй. нигәдер икенче вариант күбрәк туры килгән кебек, ритм буенча да анда хатын-кыз шул ритмга движениелар ясый инде. Өченче җырны минем ишеткәнем бар, хәтта клипын да караган бар. Менә бу клипны караганда, бу авыл тормышына да карарга рәхәт. Әйе. Ана теге җырчы хатын кызга да карау рәхәт. Шундый позитивный, бик позитивный җыр. Мен калсам, мен өчесе дә Бергә килешер иде, җыеп, ләкин гүзәл әйткән икән, мин аның белән килешәм. Икенчесе дип уйлыйм мин. Икенчесе. Салават бер генә сорау. Бу клип ничәнче елда төшерелде икән? Гел дә әйтә алмыйм, но барыбер дә ну хәзердә шундый клипларны бик рәхәтләнеп төшерәләр. Бик современный, матур төшерелгән. Аңладым, рәхмәт. Җавапны экраннардан карыйбыз. Mini ele sine yaratırgağına Yerimin uylanıp Seni inde kilip Təşitkensin yıgırıp Кайсыгызның фикере дөрес булды? Икенче булдымы? 3 булды. Дөрес. Икенче вариант. Сезгә тулы 10 балл. Ай-яй-яй, төркемне. Кул шабыгыз. Рифат, җырчының да исемен әйт инде. Җырчының исеме Розалия Гумарова. Ашыкма вакыт, ашыкма дигән җыры белән булды. Әлбәттә. Рәхмәт сезгә. Ах, дуслар, шундый рәхәт әле кызып кына киткән идек. Инде ни
арада вакытның узганы сизилмей дә үтә шул. Җырлау тапшыру әкрен ахырына якынлашты. Барлык уенчыларга бик зур рәхмәт әйтәбез. Һәм инде иң зур, иң күп баллар туплап безнең җиңүчене дә әйтер мизгелләр килеп җитте. Дуслар, шулай итеп, бүгенге җырлау тапшыруның җиңүчеләре Резиналар командасы җиңеп чыкты. Инде монда бер инде борчыласы да юк. Бу бары тик уен, бергәләшеп, күңеләшеп, иҗат итеп, җырлап, биеп, уйнап, көлеп яшәргә насыйп булсын һәрберебезгә дә. Сәхнәләрдә үтсен гомерләребез, матур булып үтсен, сәламәтлектә үтсен. Җырлау кино Татмус ТВ каналына бер кашанда аерылмагыз. Бергә булыйк, бергә калыйк. Сау булыгыз.